Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез, бүгінгі шығарылышның төп темалары. Bundan da ikisini salabız yol değil. Gidecek paralar yok. No, bana bir gerek mi? Ona tüge tüşünü koraktan işe kaldırdılar. Ауыл тишне ясыйбыз демиләрме? Yok. Ишек алды яңарышы. Быел районның 24 ишек алды төзекләндерелә, 16-сында эшләр төгәлләнгән. Менә монда гел үләнгенә шук кенә ия. Нык тырышып эшләдек. Менә бүген минем әйтәсем килә. Күп эшлибез инде. Яңа җирләрне хәзер дальше будем осваивать. Гөлбакча, Ленин урамындагы 143-нче йорт ишек алдында яшәүчеләр үз куллары белән матур чәчәк бакчасы оештырган. Район газетасы элек коммуна булып чыкканда, 65 елда Маяк исеме белән чыга башлаган. Габиде эшкә нәкъ менә 65 елда килеп, Маякны беренче булып чыгара башлаган кешеләрнең берсе. Озын гомерлек каләмдәш, Ознакайда хезмәт ветераны Габиде Җиһаншина үзенең 80 яшен каршы алды. Әлбәттә, безнең ишек алды программасы буенча эшләрнең кызган чагы. Быел районның 24 ишек алды территориясендә яңарыш көтелә. Аларның 16-сында эшләр төгәлләнгән инде. Программа кысаларында асфальт салу, балалар һәм спорт җиһазлары урнаштыру, яктырту, контейнер мәйданчыкларын әзерләү һәм кече архитектура формаларын монтажлау каралган. Түбән мактамада төзекләндерү процессын безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Агымдагы елда Әлмәт районында 24 ишек алды төзекләндерелә. Аның 13 шәһәрдә һәм 11 авыл җирлекләрендә урнашкан. Барлыгы бу максат өчен республика бюджетыннан 486 миллионнан артык акча каралган. Бүгенге көндә 18 ишек алдында эшләр бара. Достоевский урамындагы 5-нче йорт ишек алдында эшләр иртәдән бирле бара. Белгечләр иске тротуарларны, эштән чыккан элементларны җимерә һәм территорияны тигезли. Күршедәге 9-нчы йорт ишек алдында бу эшләр инде башкарылган. Биредә бордюрлар куеп, асфальт өчен нигез әзерләгәннәр. Нормально, конечно, только вот этот бурьян вот здесь не нравится. Вот это. Ремонттан соң үзгәрешләрне Некрасов урамындагы 4, 6 һәм 8-нче йортларда яшәүчеләр инде күргән. Монда юллар һәм тротуарлар, яктырту баганалары ремонтланган һәм кече архитектура формалары урнаштырылган. Программаның төп максаты инфраструктураны яңарту гына түгел, ишек алларында кешеләргә яшәү, балалар тәрбияләү, күршеләр белән аралашу өчен имин һәм уңайлы аралашу мөхите булдыру. Әлеге ишек алдында максат чыннан да ирешелә. Мен инде 20 еллар торам, конечно. Бу монда ташландык жер кебек иде. Менә рәхмәт яусын. Белмим, әлмәтләр безнең, белмим мондагылармы, менә ясадылар, бик яхшы булды. Конечно, ошо чиста. Мен монда кайткалыйм инде һәр ел сайын монда. Элекке шикелле түгел, бүтән нәрсә җитешкән, әйбәт. Эшләр Вахитов урамындагы 6, 8, 10, 12 һәм 14-нче йортлар ишек алларында да тәмамланып килә. Биредә балалар һәм спорт мәйданчыклары урнаштыру буенча эшләр башкарыла. Һәр подъезд янында һәм җәяүләр зонасы буйлап эскәмияләр һәм чүп савытлары инде урнаштырылган. Исегезгә төшерәбез, ишек алдын төзекләндерү башланыр алдыннан халык белән кимендә 3 җыелыш уздырыла. Әмма моңа карамастан процесста сораулар туарга мөмкин. Рәсиф абыйда яңгыр һәм кар суын йорт түбәсеннән читкә алып китәргә тиешле җайланманың үз функциясен башкармавы да сораулар туа. Ясыйбыз дигәннәр калды менә шул кенҗә хәзер. Килip карап киттеләр. Моны кисә башлаганнар, кисмәгез ди. Bundan da ikisini salabız yol değil. Gidecek paralar yok. No, bana bir gerek mi? Ona tüge tüşünü koraktan işe kaldırdılar. Ауыл тишне ясыйбыз демиләрме? Yok. Минсара апа Вахитов урамы 8-нче йортта 45 ел яши. Аны ишек алды пычмагында булган асфальтны җимереп, аның урынында кара җир калдырулары борчый. Асфальт бар иде, менә шундый яхшы иде. Аны кубарттылар, менә кубарып алдылар. Кубармагыз мәйтәм. Юк, үзләренчә ясыйбыз, менә ни проект бар, шулай ясыйбыз ди. Но бит ул мәйтәм, хәзер булса шулай кала, тегесенә анда инде безнең нинди инде мәйтәм, моторлыгы юк мәйтәм. Белгечләр барлык эшләрне сентябрь ахырына кадәр тулысынча төгәлләргә планлаштыра. Асан Риев, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луҗалма телекомпаниясе.
Шәһәр фонтаннары каршында үз-үзеңне тоту кагыйдәләре язылган мәгълүмат такталары һәм видео күзәтү камералары урнаштырылды. Шулай драма театры янындагы фонтан кырында 12 яшькә кадәрге балаларның өлкәннәр күзәтүеннән башка булуы тыела. Шулай ук йөгерү, велосипедларда, самокатларда, балалар арбалары белән керү, ялан аяк яки биек үкчәле аяк киемендә йөрү, су агымнарын томалау, фонтан суын эчү, чүп-чар ташлау, җиһазларга кагылу, хайваннар йөртү, тәмәке тарту, алкоголь эчемлекләре эчү, исерткеч халәтендә булу, үзең эчендә, тирә-юньдәгеләр эчендә куркыныч тудыра торган гамәлләр ясау катгый тыела. Сәламәтлек паркындагы фонтанга керү, су агымнарын томалау, су эчү тыела. Мондый чикләүләр охшаш объектларда куркынычсызлыкны бозу аркасында килеп чыккан фаҗигаләр булганлыктан кертелә. Кагыйдәләрне үтәү үз иминлегеңә һәм тирә-юньдәгеләрнең иминлегенә хөрмәт ди белгечләр. Просим вас ознакомиться и соблюдать эти правила в целях сохранения жизни и здоровья. На территории фонтана запрещается заходить и находиться в чаше фонтана, так как в воде находятся насосы под напряжением 380 вольт. Пить воду из фонтана, так как очистка производится с добавлением химических препаратов, которые вредны для внутреннего приема. Совершать любые действия, создающие угрозу для жизни и здоровья самого посетителя, его ребенка и окружающих. Райондашларыбыз матурлыкка микидән. Мисал өчен Ленин урамындагы 143-нче йорт ишек алды. Аның бер дәлиле. Җирле халык үз куллары белән бирдә чәчәк бакчасы оештыра. Төрле төстәге аллы-гөлле чәчәкләр ишек алдын ямьләндерә һәм күршеләргә, килүчеләргә сөенеч өләшә. Шау чәчәктә утырган территорияне безнең иҗат төркеме дә күреп кайтты. Вот наша Любовь Соколова ухаживает за всеми этими цветами вместе с Фабией Ахмедзяновой. Аллы-гөлле чәчәкләр вакытында чабылган үлән һәм төрле куаклар үтеп баручыларның күзләрен шатландыра. Бүгенге матурлыкка юл 2024 елда башлана. Ул вакытта биредә безнең ишегалды программасы буенча ремонт үткәрелә. Аннары көз көне экология департаменты ярдәме белән халык 100дән артык куак, алмагачлар һәм башка агачлар утырта. Куликов килдинде, Куликовны нык поддержать итәргә тырыштык инде. Бөтенебез чыктык, эшләдек. Яңа җирләр менә монда гел үлән генә, чүп кенә ия. Нык тырышып эшләдек. Менә бүген минем әйтәсем килә. Күп эшлибез инде. Яңа җирләрне хәзер дальше будем осваивать. Моторлык булдыруда теләге булган һәркем үз өлешен кертә. Кемдер үсентеләр сатып алып кайта, кемдер җир казый, кемдер чүп үләннәрен утый һәм су сибә. Чәчәк бакчасы инде танылырга да өлгерә. 2025 елда Фәүзия Әхмәтҗанова һәм Любовь Соколова тырышлыгы белән ул иң яхшы бакча шәһәр бәйгесендә 1нче урынга лаек була. Вот Рима Терегулова, Джамиля, тетя Маша. У нас с того дома есть девочка Амалия, жалко ее сейчас нет, 7 лет, она очень хорошо помогает. И спасибо всем жителям нашего двора. Хотим, чтобы наш город становился все краше с каждым годом. Бу матурлык артында көндәлек хезмәт, утау, су сибү, бәйләү, җир йомшарту. Ишегалды территориясе зур, шулай булуга карамастан яшәүчеләр тырыш хезмәт куя. Һәр тарафта тәртип, пөхтәлек. Чын уңайлык һәм матурлык күршеләрнең игелекле куллары һәм ачык йөрәкләре белән тудырыла ди биредә яшәүчеләр. Күршеләр бер-берсен танып белеп яшәгәндә, балаларга уйнарга урын булганда, әби-бабайларга, апа-абыйларга уртак эш булып торганда, тормышта матурлана дип уртаклашалар. Менә монда кешеләр киләләр, күрсәтәләр, без аларга чәчкәләрне күрсәтеп йөрибез. Менә бу рассадларны сатып алдык үзебез үстерәбез. Силы много вкладываем, но не для себя только мы делаем. Мы делаем, чтобы это люди видели, чтобы пример брали. Это же мы поняли, да, наш двор никто не придет делать. Гөлләрнең кояшка үрелеп үскәннәренә сокланып, активистларга сәламәт яшәү рәвеше тарафдарлары да кушыла. Алар ишек алдында футбол мәйданчыгы ясыйлар. Хәзер анда көн саен җирле малайлар һәм кызлар туп белән уйный. Интеллектуаль ял яратучылар өчен 23А территориаль иҗтимагый үзидарәсе ярдәме белән шашка, шахмат һәм домино уеннары өчен өстәл барлыкка килә. Күптән түгел ишек алдында өстәл теннисы өчен өстәл дә урнаштыралар. У нас очень красивый двор, красивые цветы, красивые площадки. Спасибо дяде Володе, что он делает шахматные столы, шахматы приносит, шашки.
У нас здесь очень весело. Летом у нас много свободного времени, и мы можем играть в шахматы, футбол и теннис. Теннис поставили в этом году, и нам здесь очень весело. Киләчәктә дә бирдә яшәүчеләр чәчәкләрне яңа сортлар белән тулыландырырга һәм ишек алдының уңайлылыгын тагын да арттырырга ниятлиләр. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Лучи Әлмәт телекомпаниясе. По городу, наверное, самый красивый двор. Ознакай шәһәрендә гомер итүче хезмәт ветераны Габидә Җиһаншина үзенең 80 яшьлек гомер бәйрәмен каршы алды. Габидә Сәйит кызы 1946 елның 1 августында Ознакай районы Үшәле авылында күп балалы гаиләдә туа. Кечкенәдән хезмәтне яратып үсә. 1965 елның 16 апреленнән Маяк газетасы редакциясендә корректор булып эшли. Комсомол сәрхәтибедә хатлар бүлегендә дә хезмәт куя. Габидә Җиһаншинаны 80 яше белән котларга аның туганнары, якыннары, хезмәттәшләре җыйналды. Шушы букетны кабул итегез, Габидә апа. Сезнең инде тормышыгыз безнең өчен үрнәк булып тора. Сез инде барлык гомерегезне багышладыгыз шушы редакция хезмәтенә. Юбилярга район башлыгының рәхмәт хаты, хезмәт коллективыннан бүләк һәм чәчәк бәйләмнәре, җылы тәбрикләү сүзләре иреште. Безнең Габидә вообще уникальный кеше ул. Ул бит район газетасы элек коммуна булып чыкканда, 65 елда Маяк исеме белән чыга башлаган. Габидә эшкә нәкъ менә 65 елда килеп, Маякны беренче булып чыгара башлаган кешеләрнең берсе. Һәм редакциягә тугры калып, ярты гасыр шунда эшләде. Бик игътибарлы, бик грамотный корректор булды. Габидә Җиһаншина үзе дә хезмәт елларын сагынып искә ала. Эшемне бик яратып эшләдем. Коллектив бик әйбәт булды. Редакторлар берсеннән берсе әйбәтрәк булды. 58 редактор белән эшләдем инде. Нихат Фарахович, Ибраһим Султанович. Эшләгән дәврдә КПСС һәм ВЛКСМның өлкә комитетларының, Татарстан Республикасы министрлар кабинетының, Мәдәният министрлыгының, Татмедианың, район һәм шәһәр хакимиятенең, редакциянең мактау грамоталары, рәхмәт хатлары белән Владимир Ильич Ленинның 100 еллыгы уңаеннан юбилей медале белән бүләкләнә. Бүген хезмәт ветераны исемен йөртә. Кызы Гөлназ үзешчән композитор, педагог, балалар бакчалары өчен җырлар яза, балалар бакчасында музыка җитәкчесе. Улы Булат танылган җырчы, Алтын Барс һәм Булгар, TMTV премиялары лауреаты, композитор, кино актер. Мин сиңа озын гомер телим. Бәхет, шатлык, әле менә шушы юбилейларың 85 яшең, 95, 100 яшеңдә булсын. Сәламәт бул. Яни ул безнең укытучы да, киңәшче дә, сердәшче дә, метеоролог да. Гомумән бик яхшы кеше. Гомумән бөтен кеше аның ярдәмен тоеп яши. Әни ул безнең балаларны үстергән кеше. Хәзер инде әнинең оныклары да, оныкчыклары да бар. 4 оныгы, 3 оныкчыгының яраткан әбиләре булып, бәхетле әни булып яши ул бүген Габидә Җиһаншина. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов. Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Корбыз белән кавынның күпләп сатуга чыккан һәм табыннарда үз урыннарын алган чагы. Аларны юл чатында да, кибетләрдә һәм базарларда саталар. Әлеге культураларны кайдан сатып алырга, иң тәмле һәм иң куркынычсыз җимешне ничек сайларга икәнен Алсу Нуриева белеп кайтты. Это называется бомба арбуза. Очень сладкий арбуза. До того красный и сладкий. Корбыз һәм кавын файда гына китерсен өчен аларны дөрес сайлый белергә кирәк. Яхшы корбыз уртача яңгырауклы тавыш чыгара дип белгечләр. Сезгә уңайлырак булганча бармак белән дә, уч белән дә суып карарга була. Корбызның тышкы кыяфәте дә мөһим. Ул бернинди бәрелү эзләрсез булырга тиеш. Ә менә зур булмаган тырналу булуы зыян түгел. То, что чем больше, чем сладче. Просто некоторые говорят, то, что нам надо маленький, мы, допустим, вдвоем, то, что не получается, большой берем, выкинем, тудым-сюдым. То, что большой, чем больше, чем сладче. Әлмәтләрнең корбыз сайлауның үз алымнары. Шапыл татабыз да, менә бер төрле тумаланган түгел, звон була инде анда, менә ачык тавыш була. Шуңа күрә шундыйын алырга тырышам. Арбуз ехаты күтә киңрәк була инде төндә. Самое главное, чтобы была свежая корка, блестела, чтобы был сухой хвостик, и потрескивал.
прижатие. Тамғасы бұларға тиішінденің те соры үлгіргеніне ұятқан жері бітінде. Қауын сатып алғанда да оның тышқы қияфетіне иқтибар етерге керек. Тышында бірінде де дефектлар бұларға тиіш түгіл. Чүнки yorықлар аша бактериялар ләгірге мүмкін. Әміне қауынны сойлағанда оның исі бұларға тиіш деген сөз миф болып шықты. Оның бірненде исі болмаса да ол баллы һәм сусыл бұларға мүмкін. Білгішлер ең бірінші ширатта оның түсіне қорарға керек дилер. Қауын қобығы біраз қытыршы һәм тығыз бұларға тиіш. Он желтый, во второго и шуршавина. Видишь, какие шуршавины? Нигде даже зеленый нету. Все ровно, четко. Қорбызны яки қауынны кесер алдынан юарга керек. Шулай білгішлер аларны ашар алдынан ғына кесерге кереклігін искерті. Чүнки бақша культураларының йомшақ іші микроорганизмлар үшін идеаль тұқлықлы тирәлік болып тұра. Организация бахчевых культур вдоль автодорог. Автомобиль юллары бойында жиһазландырылмаған сәуде урыннарында қорбыз һәм қауын сату тыйыла. Мұндай урыннарда кереклі санитария экспертизасын узмаған жилек жемішлер сатыла екенін исте тұтарға керек. Мұндан тыш қорбыз автомобильләрнең түтін газларындағы ауыр металларны үзләштіре ала. Сатушыларда культураларның сифатын һәм куркынычсызлыгын раслый торган тулы документлар пакеты булырга тиеш. Шулай киселгән қауын яки қорбыз сатып алырга, аның өлгергән микәнен кисеп тикшерергә ярамый. Прослеживаемость пищевой продукции. К тому же следует отметить, что покупать нарезанный или проверять спелость арбуза путем среза не допускается. Әлеге киштәләрдә Әстерхан қорбызлары. Сатышлар 15-20 көннән Волгоград, Оренбург өлкәләреннән дә ассортимент артыр дип көтә. Аларның бәяләре арзанрак булачак. Әлеге қорбызның килограммы уртача 55, кавынныкы 120 сум. Алсын Нуриева, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шолар еді, мен Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнудинова сіздің білән сау болашабыз. Исән сау болыңыз.